Сәлам дуслар, бу хәлләрдән бер дә канәгать түгел әле мин. Дөньядагы җан иясенең тышкы кыяфәте дә, бигрәк тә авырлыгы да түгел, аның эчке халәте мөһим. Аңлыйсызмы? Әйе, сүзем бераз гына тазарып киткән. Шуңа күрә дә аны самолетка кертәсләре килмәгән песи турында. Соң хәзер Төркия узар алдыннан бөтен кешеләрне дә үлчәүгә бастыра башлыйк инде. Нәрсә? Шул рәвешле без иң сәламәт милләт исеменә дә дәгъва кыла алар идек. Ярый, артык сүзне нәрсә диләр әле? Алда безне Татарстанның мөһим төп җиде яңалыгы көтә. Башлыйк. 11 ноябрьгә кагылышлы хәбәр турында аерым бер чыгарылыш әзерләгән идек. Әмма ул турыда кабат искә алмыйча булмый. Калуга өлкәсе губернаторы Артамонов үзләрендә универсиада үткәргә хыялланып, бәлки ул гомумән дөнья чемпионаты турында яисә Сабан туе уздыру турында хыялланадыр. Тик Калуганың әһәмиятлелеген арттыру өчен күрәсең, Угра елгасы яр буенда кара каршы туру көнен ил күләмендә бәйрәм итмәкче иде. Анатолий Дмитриевич, тиздән бит Россия лидерларын барлаячаклар. Блат буенча конкурс узмыйча гына анда эләгә алмыйсызмы? Бәйге остазлары арасында Рөстәм Нургалиевич та булачак бит. Аннан берничә дәрес алу сезгә бәлки файдага булыр иде. Чаллының кран заводы традицияләренә тугры кала. Мин хәзер ай сайын хезмәт хакларын тоткарлаулары турында әйтмим. Ел сайын эротик календарь чыгаруларын әйтә. Шушы көннәрдә завод киләсе 2020 елга видео анонс әзерләгән. Исеме игътибар, Несы поднимем дип атала. Монысы русча була, татарча борчылма, күтәртәбез дигән мәгънәгә ия. Календарьдә мускуллары белән мактанучы ир-атлар да булачак ди. Аларның кемдә һәм нәрсә күтәртмәкче булулары миңа бик үк аңлашылып бетми әле. Гаҗәпме бу, мәзәкме? Ярый, календарьны кулга алгач, кабат карарбыз әле. Хәзер күз алдына китерегез. Сез әкиятләрдә сөйләнгән чын куркусыз каһарман кебек ут эченнән баланы коткарасыз. Кеше гомерен үлемнән саклап каласыз. Тик менә сез яшәгән Чистай районы җитәкчелеге башкалар каршында мәрхәмәтле булулары белән аерылып чыгарга теләп, сезгә бүләк әзерли. Шәһәр администрациясендә тантаналы рәвештә фото һәм видео камераларга елмаеп, кулыгызга сезнең батырлыкны данлап ит тарткыч бүләк итәләр. Хуҗалыкта кирәкле әйбер бит, алыгыз. Әлеге яңалык Россия күләменә тарала башлагач, бүләкне алыштырырга да булалар анысы. Әмма Татарстанның Чистай районы, ни дисәң дә күңелдә иң саран район булып истә калачак. Казанга да әйләнеп кайтыйк. ТЭЦ урамындагы видеокамералар ике йөртүче арасындагы низахны төшереп алган. Ир-атлар юлда нидер бүлешә алмаган. Соңыннан берсе икенчесен юлда куып тота һәм пистолетін чыгарып, тегенең башына ата һәм әлбәттә кача. Әлегә кадәр аны таба алмыйлар. Яраланган йөртүче шөкер исән калган. Әлеге язманы хәзер менә экранда 2 йолдыз куелып, җинаять өчен акча да билгеләячәкләр дип карап утырасың. GTA Казан Сити диярсең. Татарстанның иң акыллы башлары Әгерҗидә яшәвен белә идегезме әле? Юктыр. Әгерҗинең Татарстанда булуын да хайран кеше белми булып чыкты әле. Ул арада Әгерҗи депутаты Шахмин Дәүләт Советы рәисе каршында хайван җәнлекләр катнашындагы циркларны гомумән дә тыярга тәкъдим итте. Татарстан әлеге тәкъдимне тормышка ашырачак беренче регион булырга мөмкин. Нәрсә? Камералар булдырдык, үз мәшгульләрне дә саный башладык. Хайваннарсыз гына цирк үткәрү авырмы инде? Сезгә күбрәк кызыклы мәзәк хәлләр турында сөйлисе килә. Тик узган атна күңелсез вакыйгалар белән дә истә калачак. Җомгага каршы төндә үзе авыру сәбәпле улы өчен яңа гаилә эзләүче Айгөл Фазлыева вафат булды. Айгөл шир белән узак көрәште, берничә операциядә кичерде, әмма туганнарының һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз, аның улына бәхетле гомер телибез. Үзегез һәм якыннарыгызны саклагыз. 12 ноябрьдә Татар информ агентлыгы Хезмәт министрлыгы талантлы инвалидлар эзли, кайнар линиягә шалтыратыгыз дигән игълан булдырды. Бәлки Хезмәт министрлыгына турыдан-туры Артамоновның үзенә шалтыратыргадыр. Миндә шушылар.
Сезнең өчен сайланган төп 7 яңалык шулар иде. Дуслар, яхшы күңелле яңалыклар күбрәк булсын иде дигән теләктә, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.